Ишәк, эт, бесәй, әтәс. Борын бер карттың ишәге булган ти. Ишәк картайгас, карт уны куып сыгарып ебәргән. Ишәк китеп барганда, бер сүплек башында эт ята ти. Берәүдән икәү яхшырак. Мине лә эйәрт. Әйдә, ниндәй һөнәрең бар? Мин матур итеп өрә беләм. Бара торгас, бер бесәй осраны ти. Кайда бараһың? Шәһәргә артистлыкка китеп барабыз. Мине лә эйәртегез. Әйдә, ниндәй һөнәрең бар? Мин бик шәп итеп мыяулай беләм. Өсәүләп киттеләр ти булар. Бер авылга иткәндәр. Бер әтәс кыйыктан кыйыкка һикереп кыскыра ти. Шул кадәр тавышың менән нишләп һин кыйыктан кыйыкка һикереп йөрөйһең? Гомер әрәм итәһең. Әйдә безнең менән артистлыкка. Тиләр икән булар. Әтәс кыйыктан осып төшкәндә буларга кушылган. Хәзер дүртәүләп киткәндәр. Бер кара урманга барып җиткәндәр. Эңер төшкән. Әтәс шыршы башына менеп түләмәк булган. Шыршы башына менһә, урмандың тап уртаһында бер өй ултыра икән. Ана, урман эсендә өй бар. Әйдәгез шунда барайык. Барайык. Дигән әтәс. Өйгә барһалар, монда карактар яшәй икән. Әтәс өй кырындагы агас башына менеп киткәндә, бар көсенә дип кычкырып җибәргән. Бесәй дә шул агас ботагына менеп мыяуларга тотынган. Аста эт өрә, ишәк бакыра икән. Карактар куркып, касып беткәндәр. Ишәк, эт, бесәй, әтәс өйгә инеп, мейестә бешеп ултырган ашты ашап алгандар да йокларга яткандар. Әтәс урдага менгән, бесәй мейес эсенә кергән, эт ишек төбендә, ишәк тышка сыгып, тирес башына яткан. Өйһез калган карактар ни эшләргә белмәй, урманда йөргәндәр дә, кәңәш тотып алгас, өйдәренә кире кайтмак булгандар. Иң батыр каракты өйгә индереп ебәргәндәр. Карак өйгә инһә, өйдә беркем дә юк. Карак мейесте асып караган. Караһа, бесәйдең күзе базлап кына ята ти. Карак буны куз икән дип алмак булһа, бесәй тегенең кулын тырнаганда алган. Сыгып касайым дип, ишек тупһаһы эргәһенә барһа, эт ботын тешләп алган. Инде котылдым. Тирескә басып, койма аша һикереп сыгайым тиһә, ишәктең өстенә барып менгән. Ишәк каракты тибеп усырган. Әтәс уянып китеп, төн уртаһында дип хөрән һалган. Карак ахта ох булып, иптәшләре эргәһенә көс-хәл менән барып йетеп егылган. Иптәшләре куркып киткәндәр. Нишләнеләр? Дип һорайдар икән. Мейестәге ашты карайым тиһәм, бәкеһе менән сәнсте. Ишек төбендә берәү аякка балта менән сапты. Тышка сыккайным, күсәк менән тондырдылар. Етмәһә, иң усалы килтермәм да дип кыскыра. Дип карак башынан үткәндәрде һөйләп бирде ти. Карактар. Әйдәгез, был ердән ысқынайык.
башыбызға етердер. Тинеләр дә куйрак урман эҙләп киттеләр, ти. Ишәк, эт, бесәй, әтәс ҡараҡтың өйөндә донъя көтөп ҡалдылар, ти. Әле һаман шунда йәшәп яталар, ти.